Hayırlı gün. Biz Tatarstan Respublikası Fenler Akademiyası Galimcan İbrahimov ismindeki Til Edebiyat hem Sangan İnstitutunda soңғы yıllarda hazırlanıp dünya көрген sözlükler hakkında söyleşirge жыйылдык. Bizning qonaqlarыбыз Хисамов Олег Решатұлы, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институтының фән буенча директор урынбасары, филология фәннәре кандидаты Сәфәров Ринат Таһир-улы, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институтының лексикография бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты Таһирова Фәрида Инсан кызы, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты лексикография бүлегенең әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Олег Решатович, соңгы ел вакытларда институт эшләгән эшләргә беркадәр күзәтү ясап китсәгез иде. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Безнең бүгенге үткәрелгән пресс-конференция ул безнең атна буена барган үзенә күрә бер фәнни марафонның инде йомгагы дип әйтергә кирәк. Атна дәвамында безнең институтта телләр елы уңаеннан һәм туган тел көне уңаеннан шактый күп чаралар үткәрелде. Дүшәмбе көнне Муса Җәлилгә багышланган түгәрәк өстәл, фольклорга багышланган түгәрәк өстәл, сәнгать белгечләребез, ягъни безнең институтның һәрбер юнәлешләре кыскача гына җәмәгатьчелеккә үзләренең эшләрен күрсәтү белән шөгыльләнделәр. Һәм шушы уңайдан файдаланып, иң беренче чиратта безнең шушы чараларны яктырткан барлык журналистларга да үзебезнең институт исеменнән, аның директоры Ким Галимов исеменнән зур рәхмәтләрне белдерәсебез килә. Чынлап та быел безнең институтка, безнең эшләребезгә журналистлар тарафыннан Аллага шөкер игътибар зур. Моның инде үз сәбәпләре дә бар. Кыскача гына әйткәндә, институтның тел өлкәсендә эшләгән эшләре турында мин сезгә кыскача гына сөйләп китәсем килә. Безнең институт 1939 елга институтка 39 елда нигез салына һәм беренче елдан ук аның татар тел белеме бүлеге эшли башлый. Бу бүлекне җитәкли танылган галим, диалектолог Латиф Җәләй. Һәм 40 елны ук институт 39 елның октябрында төзелә, 40 елда ук инде институт галимнәре диалектологик экспедицияларга чыга башлыйлар. Һәм шулай итеп безнең иң беренче башланып киткән юнәлешебез ул диалектология өлкәсендәге хезмәтләребез, диалектология өлкәсендәге эшчәнлек, диалектологларыбыз 50-60, 70 елларда татарлар яшәгән төрле төбәкләрне әйләнеп чыктылар, бик күп материал җыелдылар, монографиялар язылды, яңа галимнәр әзерләнде, диссертациялар язылды. Һәм шушы эшләрнең зур йомгагы итеп инде без әйтергә кирәк, 1989 елда җыелган татар теленең, татар сөйләшләренең атлысын әйтәсем килә. Һәм шуның белән бер вакытта алар тагын эшләп чыгардылар татар теленең зур диалектологик сүзлегендә. Диалектологик галимнәрдән тыш безнең тел тарихы буенча да эзләнүләр барды. Институтның беренче көннәрендә бу өлкәдә безнең Искәндәр Абдуллин кебек галимнәр, Илдә Баширова, Әмиров, Курбатов кебек галимнәребез зур хезмәт куйдылар. Һәм 92-2000 елларда татар әдәби тел тарихы дигән зур хезмәтебездә дөнья күрде. Институтның тел бүлеге көннең беренче көннән үк безнең сүзлекчеләребез, лексикографлар да эшли башладылар. Һәм сүзлекләр төзү өчен танылган тел белгече Риза Газизов тормышка ашыра башлады. Штаттан тыш хезмәткәрләр сыйфатында монда бүлектә Нәки Сәмбәт, Гаяз Ишмөхәммәтов, Касим Хәмзин, Хәмит Мөштәри һәм башка сүзлекчеләр безнең институтта хезмәт куйдылар. Һәм шуларның нәтиҗәсе буларак татарча-русча сүзлек 1950 елда чыкты. Һәм 55 елларда 4 томлык русча татарча сүзлек чыкты. Соңыннан инде biz аның күрдек Фуат Ашрабов Ганиев җитәкчелегендәге чыккан сүзлекләр шушылар нигезендә эшләнде. 58 елда зур татарча-русча сүзлек һәм 3 томлык татар теленең аңлатмалы сүзлеге чыкты. Сүзлекләр өлкәсенә мин ныгытып кирип китмим һәр тарихына. Алар белән безнең лексикография бүлеге җитәкчесе Ринат Таһирович таныштырып китәр. Кыскача гына бүгенге көндә һәм тагын бер өлкә безнең хәзерге татар әдәби телен өйрәнү өлкәсендә дә институтта зур эшләр башкарды. Барыгызга да билгеле булган татар теленең академик нәрсәле түгел, лексикология әйтмим, грамматика, татар теленең академик грамматикасы 3 томлык безнең Мирфат Зәкиев җитәкчелегендә эшләнә башлады 80 елларда һәм төрле елларда эшләнеп ул басылып чыкты. Бүгенге көндә безнең институтта 3 тел бүлеге эшли. Аның берсе лексикология һәм диалектология бүлеге.
исемнән үк күренгәнчә инде бу бүлектә без лексикология мәсьәләләрен өйрәнәбез һәм диалектология мәсьәләләрен өйрәнәбез. Диалектологларыбызның бүгенге көндә татар теле диалектларын, әгәр дә элеккеге вакытта алар диалектларны аерым-аерым һәрбер диалектны өйрәнгән булсалар, бүген без бүтән диалектларны берләштереп, ареал планда карыйбыз, аларның гомуми уртаклыкларына игътибар итәбез. Һәм лексикологларыбызның тагын бер эш нәтиҗәсе буларак, менә безнең чагыштырмача яңарак дип әйтгәндә 2018 елда без эшләп чыгардык татар теленең академик лексикологиясын. 3 томлык зур хезмәт булды. Һәм әйтергә кирәк, без бу хезмәт үзенә уникаль. Татар теленең бүтән лексик байлыгын фәнни яктан өйрәнү һәм төрки дөньяда бу беренче хезмәт дип әйтик, төрки хезмәтләр арасында беренче хезмәт булды. Икенче бүлегебез безнең атала гомуми лингвистика бүлеге дип. Бу бүлектә бүгенге көндә безнең хезмәткәрләребез татар әдәби теле тарихын эшләү белән шөгыльләнәләр һәм алар узган елны 3 томлык 4 китаптан торган татар әдәби теле тарихы хезмәтен эшләп бетерделәр һәм без аларны инде шулай ук үзебезнең тел хезмәтләренең презентациясы вакытында аерым күрсәтеп бетербез. Һәм инде әйтеп иткәнемчә, институтның беренче көннәреннән үк эшләп килә торган тагын бер бүлегебез ул татар лексикография бүлеге. Менә монда сезнең каршыгызда бүгенге көндә булган бүлекнең мөдире Ренат Тахирович һәм Фәрдә Инсаннадан башка да безнең бүлектәш итергән кызларыбыз монда утыралар. Лексикограф кызларыбыз, сүзлекче кызларыбыз, үзегезнең сорауларыгыз туса, сез аларга бүген мөрәҗәгать итә аласыз. Шуннан тыш бүгенге көндә бит инде менә безнең яңа заман, яңа таләпләр куя. Шуңа күрә без нигездә традицион китап эшләүдән генә эшләү белән генә шикләнмибез һәм безнең хезмәтләребез интернет шелтәренә дә күчә башлады. Шушының нигезендә без 2018 елда Tadzit дигән электрон туплама платформа эшләгән идек. Менә безнең үзебезнең электрон эшләнмәләребез барысы да шушы платформада урналдылар. Мин сезгә менә шушы платформада урнаштырган проектлар турында кичкенә генә брошюра чыгарган идек без. Аны сезгә калдырып китермен. Иң беренче рәттә монда нәрсә әйтергә кирәк, менә монда безнең урнаштырылды сүзлекләрнең электрон фонды. Ул фонд безнең Интертатның да сәхифәсе буларак урнаштырылган. Бүгенге көндә анда 42 берәмлек сүзлек урнаштырылган. Бу үзенә күрә бик уникаль проект. Чөнки менә шуның эзләү басмасында сүзне кертеп, сез 42 сүзлектә булган мәгълүматны аласыз бер юлы. Шушылай ук бында ел сайын бу сүзлекләрнең саны арттырыла бара. Яңадан ел сайын без анда 4-5 сүзлек кертеп барырга тырышабыз. Ул шактый катлаулы дип әйтергә кирәк. Моннан тыш тагын безнең эшләнде татар теленең электрон этнолингвистик терминологик сүзлеге, шушы сайтка урнаштырылган туган тел корпусы. Татар матур әдәбияты корпусы, без моны шулай яңартып барырга тырышабыз. Семиотика институты белән бергә эшләнде татар халык сөйләшләренең электрон атласы. Һәм 7000-нән бүгенге көндә 7000-нән артык топонимны үз эченә алган Татарстан Республикасы топонимнары каталогы урнаштырылды. Буларның барысы белән дә сез кирип таныша аласыз. Булар безнең бүгенге көндәге эшләребезне халыкка җиткерүдә зур роль башкаралар дип әйтәсем килә. Кыскача гына алганда менә кереш сүз шушы һәм инде безнең лексикография өлкәсендәге хезмәтләребезгә якынрак килергә була дип уйлыйм. Рәхмәт. Ренат Тахирович, сүзлекләр, чыккан сүзлекләр хакында сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт. Иң беренче шуны ассызыклап китәсем килә, тел һәрбер тел ул ике өлештән тора. Филология яктан караганда аның берсе бер өлеше грамматика булса, икенче өлеше сүзләр, лексикон. Менә грамматика шактый тотырыклы әйбер ул гасырлар буе үзгәрсә дә бик акрын үзгәрә. Лексика, сүзләр алар шактый тиз үзгәрүчән. Шуңа күрә аеруча игътибар таләп итәләр үзләренә карата. Шуңа күрә сүзлекләр төзүгә бүгенге көндә һәр милләт җитди якын килә һәм мондый әйбер һәр мөмкин булган һәр халыкта сүзлекләр төзүгә игътибар ителә. Безнең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты ачылган елдан башлап, 39 елдан башлап, менә әйтеп кителде инде. Беренче көннәрдән үк сүзлекләр төзүгә игътибар зур була.
зур сүзлекләр әзерләнә. Бүгенгә кадәр ул эш дәвам итә. Бүген институтта сүзлекләр төзү белән махсус бүлек шөгыльләнә, лексикография бүлеге шөгыльләнә. Аның штаты зур булмаса да, бүген 5-6 кешедән, нигездә 5-6 кешедән гыйбарәт булса да, соңгы елларда гына, соңгы 6 елда атап әйткәндә, бүлек хезмәткәрләре тарафыннан 24 сүзлек төзелгән, 22 сүзлек төзелгән һәм шуннан тыш башка бүлекләр катнашы белән тагын берничә сүзлек бар әле безнең төзелгән. Сүзлекләр 2 юл белән безнең төзелә бара. Берсе аның 2014-22 елларда Татарстан Республикасында дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау һәм үстерү дәүләт программасы нигезендә төзү һәм бастыру. Икенчесе ниндидер нәшриятларда яки институтның үз кеше белән сүзлекләр бастыру. Менә бу 2 юл белән 2 тармакны атасак, әйтик, беренчесе дәүләт программасы белән 14 елдан алып 13 сүзлек әзерләнгән, 11 сүзлек башка 2 юл белән институтның үз кеше ярдәме, үз кеше белән бастырылган. Бүлекнең гомуми эшчәнлегенә килгәндә аңлашыла инде. Былай да сүзлекләр төзү аның төп эше. Сүзлекләрнең дә берничә юнәлештә, берничә төре төзелә килә безнең. Шулар арасында берничәсен атап китәм. Иң беренче, мәсәлән, ул терминологик сүзлекләр. Терминологик сүзлекләргә узган гасырның 20-нче елларында аеруча игътибар ителә. Аннан соң 90-нчы елларда безнең терминологик сүзлекләр бик нык күтәрелеп китте. Филологлар гына түгел, башка фән тармаклары белгечләре дә сүзлекләр төзегән иде. Менә берникадәр күтәрелеш соңгы елларда да булып алды. Безнең үзебезнең бүлектә, мәсәлән, хәрби лексикага багышланган сүзлек, кыш атамалары, балык атамалары һәм быел гына 20-нче елда гына, дөресрәк әйткәндә, үсемлек атамалары сүзлекләре чыкты. Менә сез аларны слайдларда күрә аласыз. Булар соңгы менә 5-6 елда әзерләнгән сүзлекләр һәм буларның өстенлекле яклары бар. Буларның үзәгендә татар теленең үз лексикасы тора. Әгәр дә әйтик, совет чорында мондый әйберләр рус теленнән татар теленә тәрҗемә итү юлы белән барса һәм күп кенә очракта ниндидер я калькалар, я татар телен бөтенләй бигүк төбенә төшеп эшләнмәгән булса, юк, төбенә төшеп эшләнмәгән булса дип әйтү дөрес түгел, бөтен сүзлек байлыгын барлап бетү мөмкинлеге булмаса, бүген инде телебезнең үзенең байлыгы барланып, татар теле алга чыгарылып эшләнә һәм монда безнең әдәби телдән дә, диалектлардан да бик күп берәмлекләр җыела һәм татарча-русча гына түгел, булар әле кушымта итеп без күп вакытта аның русча, татарча вариантларында бирәбез. Ягъни сүзлектән файдаланучы бер үк вакытта татарчасында, бер үк вакытта русчасыннан да эзләп табып, үзенә кирәк сүзне таба ала. Менә соңгы елларда шундый тенденция күзәтелә. Хәзер шулай безнең бүлектә татар теленең фразеологик сүзлеге эшләнеп тора. Менә ул 3 том булыр дип планлаштырыла. Нәкый Исәнбәтнең 2 томлыгыннан соң мондый сүзлек эшләнгәне юк иде. Әлегә берничә елдан соң без менә аны да кулга тотырбыз дип ышанабыз. Тагын бер мөһим юнәлеш ул ортологик сүзлекләр. Ортологик сүзлекләр теленең нормаларын билгели торган сүзлекләр. Беренче чиратта монда орфография, орфоэпия һәм телдә очрый торган кыен ниндидер кыенлыкларны күрсәтә торган сүзлекләр төзелә. Менә татар теленең дә менә мондый сүзлекләре соңгы елларда үзебезнең институтта эшләнә. Орфоэпик сүзлек 19-нчы елда төзелеп, әзерләнеп чыкты. Бу сүзлек мондый төр сүзлекнең беренчесе 90-нчы елларда чыккан иде. Менә мин аны аерым күрсәтим, слайдларда да бар ул. Менә орфоэпик сүзлек. Мондый сүзлек 90-нчы елларда гына бер мәртәбә төзелгән иде ул. Менә монысы
икенче мәртәбә генә төзелә, анда әле эшлисе эшләр күп. Безнең РФИП өлкәсендә проблемалар, төрлелек бар, ниндидер нормаларны билгеләү. Ләкин шулай да менә без бу сүзлекне РФИП өлкәсендә тагын бер алга китеш, тагын бер алга бер ясалган адым дип саныйбыз. Шулай ук Бу сүзлекне без аеруча журналистларга, дикторларга бик тә файдалы булыр дип көтәбез. Шуңа күрә сезнең игътибарны бу сүзлек сезнең игътибарның үзәгендә булса иде. Аеруча менә бу чыннан да тел белән бәйле эш коралы тел булган һөнәр ияләренә бу аеруча файдалы булачак. Дикторлар, актерлар, укытучылар һәм башкалар. Шулай ук бүген Казан федераль университеты галимнәре белән уртак эшебез бар, ул орфография сүзлеге, орфографик сүзлек. Орфографик сүзлектә шулай ук мөһим сүзлекләрнең берсе. Biz әле кызганыч дип әйтик, Азербайҗан дәрәҗәсенә барып җитмәдек. Азербайҗанда бик минемчә бик мантыклы эш эшләнә. Анда закон дәрәҗәсендә 5 елга бер орфографик сүзлек чыгарга тиеш. Һәм иң кызыгы, яңа чыккан орфографик сүзлек һәр вакыт иске орфографик сүзлекне гамәлдән чыгара. Ягъни 10нчы елдагы орфографик сүзлеккә таянырга ярамый башлый, 15нчы елдагысына гына таянырга тиеш булабыз. Димәк, ниндидер төрлелек бар икән, соңгы сүзлеккә генә таяну мәҗбүр ителә. Бу бик мөһим әйбер. Язма матбугат чыганакларында бер дәйлеккә китерә торган әйбер. Без бүген әлдә бу дәрәҗәгә җитмәдек, ләкин Фәннәр академиясендә мондый фикерләр барлыгын беләбез. Быел бетә дип аңлыйм мин, бу орфографик сүзлекне бетереп чыгару планлаштырыла. Тагын бер аерым бер сүзлеккә тукталып китәсем килә, бу татар теленең кыенлыклар сүзлеге. Менә мондый сүзлек әле татар лексикографиясендә булганы юк иде. Бу менә бу беренче тәҗрибәбез, ул күбрәк язудагы булган төрлелеккә һәм язудагы булган кыенлыклар тудырган очракларга багышланган сүзлек. Әйтик, күп кенә очракта безнең бернинди сүзлектә алынма сүзләргә нинди кушымча кушылганын күрсәтми. Әйтик, повестькамы, повесткәме, анда ниндидер шундый әйберләр бар. Алар профессионал журналистлардан алып мәктәп укытучыларына кадәр кыенлык тудырырга мөмкин. Бу сүзлекнең дә төп максаты язма телебезнең бер дәйлеккә китерү, вариантлардан котылу максаты белән эшләнде. Тәрҗемәле сүзлекләр бар. Тәрҗемәле сүзлекләргә, зур тәрҗемәле сүзлекләрдән бүген менә төзелә торган, төзелеп биткән дип әйтим, русча, татарча сүзлекне әйтә алам, һәм шулай бүлектә 2 мәртәбә әзерләнде инглизчә татарча сүзлек, берсенең мәктәпләр өчен, берсе тулы вариант, тулы сүзлек, һәм татарча инглизчә вариант. Бу юнәлешне бик активлаштырасыбыз килә безнең, чөнки инглиз теле үзегездә аңлыйсыз, бүген дөнья күләм таралган тел, һәм татар теленең дә ничектер аңа якын айтуы безне тагын да яңа үрләргә мендерер дип ышанабыз һәм уйлыйбыз. Һәм бүлегебезнең иң төп эшчәнлеге, күп еллар буе дәвам итеп бердә эзлексез бара торган эшебез, ул татар теленең аңлатмалы сүзлеге. Аңлатмалы сүзлекләр иң мөһим сүзлекләрнең берсе, мин аны Фәридә Инсановага калдырам, ул турыда сөйләргә җентекләбрәк сөйләр. Шундый бер моментка гына аерым игътибар итәсем килә. Узган гасырның соңгы 20 елларында инглизләр Англиядә халык арасында иң күп таралган китапларны белү максаты белән тикшерүне уздырганнар. Үзләре өчен дә гаҗәеп булды микән, белмим, ләкин миңа мәсәлән лексикограф буларак ул бик кызык тоелды. Инглиз гаиләләренең 90%-ында бер генә булса да аңлатмалы сүзлек бар икән. 90%. Бу Библия китабынан да артыграк булып чыккан. Библия китабы инглизләрнең 80% гаиләсендә бар. Артабан аскарак төшкәндә 70%-ында рецепт китаплары. Менә шул эшлекне, менә шул китаплар тәшкил итә, һәм бу әле 90%-ның бер генә дигәнем бар. Димәк, әле күбесендә
төрле елларда чыккан сүзлекләр дә булырга мөмкин. Аңлатмалы сүзлек турында сөйләргә менә Әйе, Фәрдән санында Фәрдән аңлатмалы санында. сүзлек хакында белешмә бирсәгез. Сүзлекчелек гомумән аңлатмалы сүзлек төзүдән башланган дип уйлыйм мин. Мәсәлән, тарихта билгеле булган беренче сүзлекләргә карасак, Шумерда барлыкка килгән дип әйтелә инде сүзлек төзү эше. Иң беренче сүзлек безнең эрага кадәр 25-нче гасырда чүй язуы белән чүй балчык үстенә менә чүй язуы белән язылган аңлатмалы сүзлек булып тора мәсәлән. Татарларның да беренче сүзлек үрнәкләре мәсәлән 15-нче гасырга караган сүзлекләр бар, ул кичкенә генә инде, аның башы гына дип әйтергә кирәк. Шулай ук аңлатма сүзлек рәвешендә кайбер кул язмаларга кушымта буларак бирелгән шундый әйберләр бар. Мәсәлән, толкование языка Половецкого дигәнне татар теленең беренче аңлатмалы сүзлеге дип тә әйтә алабыз. Әмма ул бик кичкенә, әлбәттә. Шуның өчен беренче аңлатмалы сүзлек дип Каюм Насыриның ләһҗәи татари сүзлеге санала. Аннан соң инде яңадан яңа чорда төзелгән, безнең заманда төзелгән дип әйтә алабыз инде сүзлекләр. Татар халкы борын-борыннан грамоталы булганга күрә, аңлатмалы сүзлекләре дә татар халкының югары дәрәҗәдә дип әйтергә кирәк. Әйтик, сугыштан соңгы чорда 20-нче гасырның 50-нче 80-нче елларында барлык халыкларда да диярлек сүзлекләр төзелә. Кайберләрендә тәрҗемәле генә, кайберләрендә аңлатмалы сүзлекләрдә. Һәм алар күбесенчә бер томлы була. Иң зур проект ул заманнарга карасак татарларда була. Бу аңлашыла да, чөнки фәнни әзерлек кирәк аңлатмалы сүзлекне башкарып чыгу өчен. Күбрәк аңлатмалы сүзлек төзү хәзер бигрәк тә мөстәкыйль дәүләтләре булган халыклар өчен җайлы. Анда зур институтлар һәм йөзләрчә хезмәткәре булган зур институтлар шөгыльләнә ул эш белән. Шуның өчен һәрбер халыкта да андый аңлатмалы сүзлек дигән роскошь юк дип әйтергә кирәк. 90-нчы елларда юк башта әйтеп китик, татар теленең аңлатмалы сүзлеге 60-нчы елларда эшләнә башлап, иң зур проект 3 томлык, менә Советлар Союзында иң зур проект диелгән. 60-нчы елларда башлана һәм 81-нче елда соңгы 3-нче томы чыгып төзелеп бетә һәм чынлап та төрки дөньяда да һәм бүгенге көндә дә бөтен дөньяда кулланыла килгән иң әһәмиятле сүзлекләрнең берсе булып тора. Әле бүгендә әйтәләр, менә татар телендә тәрҗемә сүзлекләрне үз илебездә эшләгәнче, шушы 3 томлыкны гына тәрҗемә иттерер идем мин үзебезнең телгә дип чит тел галимнәре әйтәләр мәсәлән. 3 томлык булса да, анда 38 меңдә 39 меңгә якын берәмлек теркәлгән була 3 томлык сүзлектә. Алар бик зур тел галимнәре тарафыннан төзелә. Ул эштә гомумән аны тикшерү уңай киңәшләр бирү, критика һәм башка эшләрдә чорының бөек язучылары, журналистлар, тел галимнәре, башка тармак галимнәре катнаша. Мәсәлән, Гомәр Бәширов күп яза ул турыда, Хасан Сариян яза, Адлер Тимергалин аның
техник редакторы була, хәтта ки менә заманының интеллигенцияның зур көчләре белән эшләнә. Аннан соң инде безнең чорга килсәк, 5-нче елда бер томлык аңлатмалы сүзлек чыга, анда 50,000 тирәсе сүз. Аннан соң 13-нче елда мәктәпләр өчен аңлатмалы сүзлек, ул да бер томлык һәм 10,000 тирәсе сүз үз эченә ала. Һәм менә хәзер эшләнә торган һәм күп өлеше менә 5-нче томга кадәр чыккан татар теленең хәзерге аңлатмалы сүзлеге 80,000 сүз үз içine ала дип әйтә алабыз. Ләкин аңлыйсыздыр ки, эш аның санында гына түгел. Әйтик, 3 томлык сүзлеккә кергән 39,000 берәмлек белән 80,000 берәмлек арасында санча гына күрсәткеч түгел ул. Әйтик, без һәрбер сүзлекнең үзенең концепциясе була, үзенең максаты була, үзенең билгеләнеше була. Әйтик, аңлатма мәктәпләр өчен кечкенә һәм лексик байлыгы да мәктәп программасын күздә тотып эшләнә. Инде иң зур телнең гомуми менә мондый аңлатмалы сүзлеге күпкә күбрәк берәмлекне дә үз içенә ала һәм аның максаты да күпкә киңрәк. Сан күрсәткече мөмкин булган кадәр күп сүз кертү дә үз максат түгел. Әйтик, нинди сүзләрне алу дигәндә ул яктан да чикләнгән, ул яктан да сайлап алына, контроль белән алына. Чөнки тармак сүзлекләре бар. Аларны барысында аңлатмалы сүзлеккә кертү кирәк түгел. Профессиональ сүзләр, ялгыш сүзләр, искергән сүзләр, диалект сүзләре һәм башка менә барлык сүз байлыгы да фильтр аркылы үткәрелә. Үзенчәлекле иләк аркылы үткәрелә. Һәм менә ул сайлап алу эше, аның аңлатмасын бирү эше, булмаган берәмлекләрне әйтик, менә бу сүзлеккә 3 томлыкта булмаган күп берәмлекләр кертелде. Әмма алар шулай ук сайлап алына, барлык сүзләр дә кертелми. Менә галимнәр әйткәнчә, узус хәленә килгәнме юкмы, беренче критерий шул. Узус дигән, менә мин дә аңлыйм, син дә аңлыйсың, авыл агай да аңлый, менә шундый сүз булырга тиеш. Һәм иң кимендә халыкның яртысында кулланылышта булырга тиеш. Һәр вакытта да барлык критерийлар да әлбәттә тотылып бетә алмый. Төзүченең шәхесеннән дә тора, әзерлегеннән дә тора, тырышлыгыннан да тора, билеменнән дә тора. Гомумән сүзлек төзү эше менә барлык санап кителдеме, безнең институтта нинди белгечлекләр бар һәм нәрсәләр белән галимнәр шөгыльләнәләр. Менә сүзлекче үзендә барлык шушы галимнәрнең билемен тупларга тиеш була. Чөнки һәрбер сүзне язып куярга кирәк, әйтик, теркәгечме ул, кисәкчәме ул, бәйлекме ул. Кай вакытта ул гомумән сүзлеккә кермәгән була, яки ялгыш памята белән кергән була. Башта эшләгән сүзлекләрдә андый әйберләр бик булырга мөмкин. Мин мәсәлән Ужегов сүзлегенә хәзер берничә мисал китерә алам андагы ялгышлар турында ки, ул дистәләрчә мәртәбә басылган, дистәләрчә редактура аркылы үтелгән. Менә ул шундый эш. Тәрҗемә эшендә белергә тиеш сүзлек төзүче. Аннан соң редакторлык эше, менә әгәр төзүче төрле дәрәҗәдә, төрле характерда, әйтик, аш пешерүче берсе бер төрле пешерә, икенчесенең ашы икенче тәмдә була, өченчесенеке өченче тәмдә була. Шуның шикеллек төзүченең дә эше төрле була.
сүзлекнең таләпләреннән чыгып, инструкциясеннан чыгып, фәнни таләпләрдән чыгып, аны редактор бер дәрәҗәгә җиткерергә тиеш була һәм гомуми бер структурага, мәҗбүри рамкаларга тартып кертергә тиеш була. Әгәр алар менә ки әгәр тиешле дәрәҗәдә булмаса, ки бездә фәлән еллар эшләгән тәҗрибәле төзүчеләр, менә алдымда яздым гына түгел, меңләрчә дип әйтсәм күп була инде, дистәләрчә китаптан, сүзлектән, интернеттан, иң кимендә 3-4 сайттан карала. Аның өстенә бездә дистәләгән, йөзләгән тармак сүзлекләре, белешмәлекләр, дәреслекләр, кулланырга мөмкин булган барлык әйбер дә бар. Шулардан файдаланып төзелә ул сүзлекләр. Рәхмәт. Сораулар күчик. Безнең журналистларның сораулары бармы? Безгә онлайн буенча килгән сораулар да бар. Әйе. Исәмсез, менә башка диалектлар белән чагыштырганда, Башкортстан татарларының диалектлар сүзләре күпме? Һәм тагын бер сорау, менә диалектларны тирәнтен өйрәнү, аларга игътибарны арттыру, милләтне аера дигән фикер бар. Сез аны белән килешәсезме, юкмы? Соңгы сораудан башлыйм әле, диалектларны өйрәнү, диалектларны ничек аерсын инде. Безнең бар милли татар әдәби телебез, ул үзе тора төрле өлешләрдән. Аның бар әдәби теле, аның бар 3 диалекты, андан башка тагын булырга мөмкин социаль диалектлар, төрле жаргон, арго сүзләр, профессиональ лексика булырга мөмкиндер. Менә шулар бөтенесе берләштереп татар милли әдәби телен барлыкка китерәләр. Диалектлар, әйткәнемчә, күп тапкырлар әйткәнем булды, безнең татар диалектлары арасындагы аерма зур түгел. Безнең баштагы чорда галимнәр өйрәнгән вакытта диалекталь аермалыкларга күбрәк игътибар ителгән һәм менә әгәр дә бу сүз бездә бар икән, бу әдәби телдәге шәй дип кенә кителә, игътибарны бирмичә. Чөнки өйрәнүчегә иң беренче чиратта диалектларның бер-берсеннән нәрсә белән аерылуы кызыксындыра. Без бит инде галим буларак квалификацияләбез, телләрне бүләбез, төрле катламнарга, төрле структураларга бүләргә тырышабыз. Фән гомумән квалификация белән шөгыльләнә. Шуңа күрә әйтәсем килә, бар татар телен берләштереп торучы төп элементлар, төш элементлар дип әйтәбез. Һәм ул татар теленең бөтен диалектларында да, бөтен диалект вәкилләре өчен дә аңлаша торган сүзләр, авазларның системасы, грамматик системасы ул безнең бер. Ә менә шушы диалектларда булган аерым үзенчәлекләр, алар күп түгел, алар периферий элементлар дип аталалар. Алар һәрбер диалектыбызны, безнең бит татар халкы бердән монолит кына түгел, ул теге өлкәдә бер халыклар белән аралашкан, бу өлкәдә бер халыклар белән аралашкан, теге җирдә ул бер табигый шартларда яши. Казан татары Казан территориясендә яшисә, Себер татарында башка табигать, башка үсемлекләр, башка хайваннар. Естественно, димәк, аларның булачак, анда башка сүзләр булачак, башка киемнәр, башка йортлар булачак, җылырак киенергә кирәк, балык тутарга кирәк, чаралары күп, төрле димәк, балык белән бәйле булган ризыклар күп булачак. Шушлардан гына килеп чыккан аермалыклар. Ләкин ничек кенә итеп калып карасаң да, без бер бөтен бердән бер татар халкы дип әйтәсем килә. Шуңа күрә дә бу диалекталь үзенчәлекләр безнең телебезне һич кенә дә аермыйлар, бүлгәләмиләр. Алар безнең телебезне киресенчә матурлыйлар. Чәчәкләр, букеттагы чәчәкләр төрле төстә булган сымак, безнең телебезне дә менә шушындай бер матур букет барлыкка китерәләр. Беренче сораугыз инде идер. Башкортстан татарларының диалектлары ни дәрәҗәдә аерыла? Башкортстан татарларының диалектлары бүгенге көндә Башкортстан татарларының диалектлары дигән вакытта без бүгенге көндә Башкортстанда бар таралган диалект, димәк, 2 диалект таралган. Мишәр диалектының Байкыбаш һәм Стәрлетамак сөйләшләре, аның берсе цыкылдый торган сөйләш, икенчесе чыкылдый торган сөйләш дип әйтгәндә. Алар берсе цыкыллана, икенчесе. Урта диалект сөйләшләренә килгәндә, урта диалект сөйләшләрендә, димәк, бу территориядә таралган иң зур сөйләш ул әлбәттә Минзәлә сөйләше. 1,5 миллион халык сөйләшә. Икенче сөйләш монда Бөре сөйләше, Тәпәкәй сөйләше, Курмантай сөйләше, Учалы типтәрле Учалы сөйләше, көнчыгышкарак китсәк, Златоуст сөйләшләре. Һәм бу сөйләшләр бөтенесе бу сөйләшләр барысы да керәләр татар теленең урта диалектына. Тагын бар икән әле Түбән Кама керәшеннәр сөйләшенең бакалы урынчалыгы. Бу сөйләш шулай урта диалектка керә торган сөйләш. Һәм алар безнең бу сөйләшләр аеруча Минзәлә сөйләше, Бөре сөйләше дип әйтгәндә, булар безнең әдәби телебезгә аеруча якын торган сөйләшләр.
Гомумән алганда без беләбез инде, безнең әдәби телебезне формалаштыруда ике диалект катнашкан: урта диалект һәм мишәр диалекты. Әгәр дә без мишәр диалектының грамматикасын алган булсак, фонетик яңгыраш ягыннан һәм лексикасы ягыннан күбрәк Казан диалектына, Казан татарлары сөйләшенә таянганбыз. Шуңа күрә аерыла дип әйтмәс идем, алар барысы да урта диалект һәм безнең әдәби телебезгә иң якын тора торган сөйләшләр. Аннарысын тагын бер-берен ассызыклап нитәсем килә. Өйрәнү, ниндидер диалектларын, ниндидер сөйләшләрне өйрәнү, ул безне айырамы дигән сорау үзендә үк мантыксызлык бар ниндидер, чөнки өйрәнмичә торып читтән үтеп кенә китү, ул тагын да куркынычрак әйбер. Аннан аны үзебезгә үк каршы кулланырга мөмкиннәр. Без үзебез беренче чиратта белеп, якын килергә тиеш бу әйберләргә. Безне берләштерә торган әйберләр чынлап та күбрәк. Һәм мин инде сүзлекләргә кайтып тагын шуны әйтәм. Мәсәлән, безнең бүгенге көндә зур диалектологик сүзлекне караганда, минзәлә сөйләшенең лексик сүз, ягъни сүзләренә караганда, менә шул кайбер фонетик вариантлар гына аерыла. Гомумән алганда бу безнең ул сөйләшнең әдәби телгә якынлыгын күрсәтә. Анастан шулай бер әйтәсем килә, менә Рәнтахирин сүзенә өстәлеп кенә, бүгенге көндә диалектларны өйрәнү галимнәр өчен әдәби телне өйрәнүгә караганда күпкә кызыграк, чөнки безнең диалектларда сөйләшләрдә борынгы тел үзенчәлекләре сакланып калган. Һәм без тел тарихын өйрәнер өчен ул үзенә күрә тагын бер бик зур кыйммәтле байлык булып тора. Без шушының аркылы шуларны диалектларны өйрәнеп, үзебезнең телебезнең тарихын, үзебезнең халкыбызның тарихын, этногенез мәсьәләләрен өйрәнүгә кадәр килеп чыгабыз. Мин дә өстәп китим. Бу сорауга шулай дип җавап бирде диде. Әгәр таркалган булса, рус халкы таркалыр иде, чөнки иң әйбәт диалектология бүгенге көндә иң үсеш алган, аларда диалектологлар саны да күп һәм словарь говоров русского языка ничә дистәгә җитте инде хәзерге көндә? 40-тан артык, әле т хәрефендә генә тукталып калган, әле. Әйе. Шуңа күрә диалектларны тикшерү ул фән өчен кирәк. Һәм ул бер ниндидә начарлыкны күрсәтми. Терминологиядә ниндидер кай вакытта аермалыклар бар, әйтик, безнең районнан киткән мишәрләр Шарлык районына барып утырганнар, ул шарлык сөйләше дип атала ки, Хвалын сөйләше белән шарлык сөйләше ошаган. Аннан соң Башкортстанга барып утырган икән, анда тагын Курмантау сөйләше бар икән. Аларны да фәнни яктан гына бу классификация чынлыкта. Анда минем двоюродный булмаса да троюродный, четвероюродный абыйларым, энеләрем яши дигән сүз. Ничек инде ул аерыла ала? Берничек тә аерыла алмый татар халкы. Рахмат. Һәм WhatsApp-ка безнең сорау килгән, ТНВ-дан Фейруза Мәҗитова. Онлайн сүзлекләр күп, сүзләрне бөтенләй мәгънәсез итеп тәрҗемә итүчеләре бар. Кайсын ашанырга, ничек итеп дөрес сүзлекне табырга? Мин җавап биреп карыйм. Кай вакытта без журналистларны сүгәбез, журналистлар безне яманлый, эш мәсьәләнең объективлыгында, чөнки сүзлек менә һаман әйткәнчә перцептивный дип әйтелә, ягъни кичәге көнне генә терки ала сүзлек. Менә бүген хәзер бу сәгатьтә, бу минутта барлыкка килгән яңа сүзне тәрҗемә итеп өлгергән булмый. Шуның өчен журналистлар үзләре нәрсәдер уйлап чыгарырга мәҗбүр була. Әгәр аның тәрҗемәче сәләте бик җитеп бетмәсә яки грамота татар теленең модельләрен кулланып дөрес кулланмаса, ялгыш шундый әйберләр килеп чыга. Андый әйбер менә объектив чынбарлык, аннан берничек тә котылып булмый. Әмма ләкин менә ел сайын менә шушындый кыенлыклар сүзлеге чыгарырга була. Журналистларның әзерлеген әйбәтрәк укытыргамы, ничектер ниндидер ярдәмлекләр аларга төзеп торырга, аларны тәэмин итеп торырга, менә ул үзенә күрә бер моннан котылу чарасы булыр иде. Менә
тәрҗемәчеләргә мөрәҗәгать итәргә бәлки ки тәрҗемәчеләр дә төрле әзерлектә була, журналистлар шикелле юк. Чынлыкта инде монда бу дөресен әйткәндә төрле сүзлекләрнең күплеген һәм шул исәптән онлайн сүзлекләрнең күплеген бер яктан әлбәттә хупларга кирәк. Чөнки менә ул онлайн сүзлекләрнең үзләренең вариантларын урнаштыручы кешеләр тырышалар, татар телен интернетка кертергә тырышалар, бик күп яңа сүзлекләр кертәләр, үзләренең инициативасы белән кертәләр күп сүзлекләрне. Кайчан бер очракта әлбәттә андаларның тикшерелмәгәннәр яки мәгълүматлары искергән дә булырга мөмкин. Шуңа күрә инде әгәр дә кайсы онлайн сүзлек белән файдаланырга дигән вакытта иң беренче чиратта карарга кирәк, буларның чынлап та фәнни оешма тарафыннан эшләнгәнме, нинди галимнәр тарафыннан эшләнгән, кайчан эшләнгән, соңгы елларны, ягъни соңгырак сүзлекләр әлбәттә алдыгарак сүзлекләр белән караганда инде алар актуальрәк булачаклар. Шуңа игътибар итсәгез, бу дөресрәк булыр дип әйтәм. Һәм тагын бер сорау Акчарлыктан. Хәзер медицина сүзлеге бармы бер җирдә? Булачакмы? Медицина сүзлеге берәү генә дә түгел, бар, һәм ул онлайн юк. Онлайн медицина сүзлеге юк, кәгазь варианты бар, медиклар тарафыннан төзелгән. Ләкин менә без бүген ничек тиеп кенә якын кагылып кына киттек, менә безнең онлайн сүзлекләр һәм электрон сүзлекләр мәсьәләсе турында сүзлекләрнең электрон фондына без соңгы елларда үзебездә төзелгән сүзлекләрне кертергә тырышабыз, ләкин ул аның белән генә шикләнү дигән сүз түгел, тора-бара без менә бу тармак лексикасында кертергә уйлыйбыз, ләкин кайчан була, ансын әйтү әлегә кыенрак. Медицина белән бәйле мондый терминологик сүзлекләрдә тора-бара кер дип ышанасым килә, ләкин бүгенгә әлегә онлайн сүзлек юк. Рәхмәт. Интернетта Әбри Хабриевның интервьюсы чыккач, бик зур шау-шу купты, татар теле бай ул, татар теле ярлы ул дигән диючеләр булды. Менә галимнәр нинди фикер әйтә микән? Шуны беләс килгән. Татар теле байлымы ул? Байлылык яки ярлылык турында сөйләгәндә, баштан шундый әйбергә тукталасым килә. Ул индивидуаль әйбер. Тел белгечләренең социолингвистика белән шөгыльләнүче, мәсәлән, белгечләр исәпләп чыгарган бер кеше үзенең хәтерендә иң күп дигәндә 7-10 мең шамасы сүз тота ала. Әле бу яхшы күрсәткечләр дип әйтик. Ниндидер аннан да кимрәк булырга мөмкин. Сүзлекләр безнең бүген әйтелдине менә 80 мең дигән сан яңгырады. Безнең мәсәлән 6 томлыкта 80 мең шамасы сүз булачак. Менә үзегез хәзер карагыз, менә бу 80 меңне кеше тота алмый. Без моны бай дип саный алабызмы, юкмы? Без моны нәрсә беләндер чагыштырабызмы, юкмы? Ул әйбер һәрбер кешенең үзенә карый, байлылык, ярлылык. Әгәр дә кеше әдәби әсәрләр укып, үзенең сүзлек байлыгына, сүзлек үзенең шәхси сүзлек составына, байлыгына игътибар итә икән, ул бай була. Татар теле агглютинатив тел, ялганмалы тел. Анда сүз уйнату моментлары, нәрсәләре бик күп. Аны белмәү, ул әле телне ярлы дип, ниндидер ярлык табу дөрес түгел. Башка халыкларның сүзлекләре белән чагыштырганда менә ниндидер күрсәткечләр китерә аласызмы? Китерә алам. Мәсәлән, төрки халыклар белән чагыштырганда татар теленең бай булуы яки ким булмауы ачык күренә. Беренчедән ул язма тел. Мәсәлән, язмачылык традициясе булмаган төрки телләрдә бу күрсәткеч азрак та булырга мөмкин. Әлбәттә без бүген инглиз теле белән үзебезне чагыштыра алмыйбыз. Инглиз теленең бүген соңгы елларда чыккан сүзлегендә 150 мең сүз бар. Ләкин шуны да әйтәсем килә, аларында бик күп таралган экзотизмнарында, терминнарында кертәләр һәм без мондый әйберләрне сизеп калдырабыз. Ягъни безнең проблема күбрәк сүз тутыру түгел, киресенчә читтә калдыру проблемасы бар. Менә берничә сан. Мин дә моңа өстәп китәм башка халыкларда, мәсәлән, сүз байлыгы турында сүзлекләреннән күрә алабыз. Мәсәлән, башкорт теленең 15 томлык сүзлек төзеделәр, мәсәлән. 10 томлык. Казакларда 15 томлык сүзлек бар. Ләкин томлар үз максат түгел дип әйтеп үткән идек. Чөнки аларның һәрберсенең концепциясы була. Әйтик, алар
Rusça tercümelerinde birgenler, Türkçe varyantların birgenler türlü yakın kilo, yani türlü prinsiplarga negizlenip işlengen. Şun kayber tillerge belki ul kirektir. Eytik Yakut tilinin hem Yakutçası hem Rusçası birilgen hem anlatması birilgen. Çünkü yukka çıgı yanagan halıklar var, süzlükçülük tradisiyesi bulmagan halıklar var. Onlarga tirkep kalı hem nişittir yaşlarını üst diline öğretүү probleması turgan halıklarda ol ayrıca kirektir belki bizde andı halga jitmedi geli. Şuna göre biz bunu eytik Rusçasında, Türkçesinde bir o anlatmalı sözlükке tutura başlasak biz bunu 100 tomga jitkirebiz. Anın mantığı yok menimçe. Bigirek de hazırki zamanda. Statistika kızıksındıraydı. Başka halklarda sonlar. Eyte almıyorsunuz mu? Bizde 80 deydiğiniz, başkalarda. Yok, küpke kimrek tirkelgen sözlükte tirkelgen 60 bin şamasından alıp diğerge bola tuğlu anlatmalı sözlükler turunda söz varsa bir halıklarda anlatmalı sözlük bugünkü günge kadar yok. Şundan başlayık. 60 mindən yuqarı kite deyip aytırga bola. Mesela bizning özümüzning iş tomliqni 50 necha ming dedingizmi? 39 mı? 39 ming, 40 ming deb sanayık. Ol vaqt için ol bik to'liq sözlük öz zaman için. Lekin bugun endi biz meni onu arttıra barabız hem başka xalqlarda da şolay. Biz andan şuna da iktibar etirge tiyişmiz. Biz özümüzni dünyada taralgan tiller bilen çağıştırmayız. Köp işrakta Rossiyada yaşagan başka xalqlar bilen çağıştırabız. Hem ol jihatdan qaraganda biz kim tügül? Udmurtlarda mine soňky ýyllarga hatlyk meselen anlatmaly sözlük ýok idi. Eli terjimeli sözlükler de bir neçe ýyl ilikkine çykdy. Kiçkineler bar idi. Gumumy zor külemdägi akademik standartdagy sözlük bir 3-4 ýyl ilik çykdy. Meselen anlatmaly sözlükke eli çuvaşlar meselen tüzi başlady. Elige hatlyk ýok idi. Резюме жасап қана айтып қоясы келе мұнда сұрауға тура жауап етіп татар тілі һичшиксіз бай түзік һәм камил қағидалы тіл ол табиғатта дүнияда ниндей көрініш бар екен біздің әрбір көрінішке де өзіміздің сөзіміз бар біздің өзіміздің ауазлар системамыз грамматик системамыз башқа тілдерден бір нәрсесі белән дә қалышмый һәм көп очракта даже камилрәк тә җиңелрәктер дә дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Sıralar bulmasa tamamlıyoruz. Zor rahmet. Sizge.